Бүген безнең кадерле дустыбыз Хусаинова Наилә Рәшит кызының гаиләсендә олы тантана. Гаилә учагын саклаучы мөлаем хатын-кыз үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршы ала. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны без дуслары, Мусиннар, Фатыховлар һәм Алимовлар гаиләләре котлап, җылы теләкләребезне җиткерергә ашыгабыз. 1962 елның 12 сентябрендә Сайман авылында гаиләдә бердән-бер энеләре арасында өлкән кыз булып Наиләбез якты дөньяга аваз салган. Үзеннән соң туган ике энесе өчен улы үрнәк, таяныч һәм терәк булса, әти-әнисенең ышанышы, горурлыгы булып үсеп җитешә. Мәктәпне тәмамлап, Ульяновск шәһәренең педагогия училищесында һөнәри белем ала. Хезмәт юлын балалар бакчасында тәрбияче булып башлый. Башлап фатирда, аннары тулай торакта яши. Нәк шунда ул үзенең гомерлек юлдашы Илдусны очратып, олы мәхәббәттә янып кияүгә чыга. Тату гаиләдә алар ике уллары, Илдар һәм Илнарны тәрбияләп үстерешәләр. Бүгенге көндә дустыбыз 4 оныгы өчен бик кадерле әбекәй булып гомер сөрә. Әйби бабай буларак аларны яратып, гел тәмлеләр белән сыйлап, бүләкләр биреп яшиләр. Безнең танышу алар белән 1995 елдан Юрманкада дачада башланды. Тырыш, уңган куллы хуҗабикәнең өй йорты Гөлшәшкә эшендә. Без бергә балаларны үстердек, бар бәйрәмнәрне бергә каршыладык, оныкларның бәбәй шәйләренә кадәр ирештек. Санаторийларда да гел бергә без ял иттек. Аның белән бар нәрсә турында да сөйләшеп була. Ул сине аңлый, тыңлый, кирәк чакта төпле киңәшен бирә. Уңган куллы хуҗабикәгә таң калмый карап булмый. Аның кулында бар эш уйный. Ә инде никадәр тәмле иттереп пешергән ризыклары турында сөйләп китмәшә дә булмас. Кунакчыл дустыбыз һәр вакыт күп санлы туганнарын, дусларын мул итеп корган табын артында кунак итәргә ярата. Аның өйдә дә, бакчада да пөхтәлек һәм матурлык тантана итә. Күңеле гүзәл кешенең бар тирә-ягыда чәчкә эчендә. Якын кешебез, сердәшчебез, ярдәмчебез безнең дустыбыз. Бүгенге матур туган көнеңдә сиңа чын күңелдән олы бәхет тавы, тирән исәнлек диңгезе һәм шиксез хыял офыгы телибез. Дусларың, якыннарың гел янәшә булсын. Онытма, шатлыкларыңны уртаклашырга, кайгыларыңны бүлешергә без бар. Илдусың белән бала оныклар бәхетенә куанып, алтын һәм бриллиант туйларыгызны да бергәләп каршыларга яшәргә язсын. Якын дустым, синең туган көнгә бүләк итәм шигырь юллары. Гел шатлыкта гына уссаң иде сикәлтәле тормыш юлларың. Бу тормышның дустым үз законы, таләпләре аның бик кырыс. Табаласың икән бәхетеңне югалтмаска аны син тырыш. Тынычлыгың булсын күңелеңдә, эшләрең дә барсын, гөрләсен. Гомер буе синең йөрәгеңдә яшәү дәрте сүнми дөрләсен. Кыяшлы көн телим сиңа дустым, болытларны куып, таратып, яшигәле алда гомер барда якын дуслар булып яратып. Кайчан кирсәң өеңдә нур бөрки, каршылыйсың якты йөз белән. Кайгы хәсрәт җиңеләеп китә синең әйткән йомшак сүз белән. Хөрмәтле Наилә Рашидовна, юбилеегыз мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Матур булып, таңдарата иртәдә, рөхсәт итче сине дустым, бераз котлап китәргә. Иң мөһиме яше узак, таза сау гына булып, йөзләрең, күзләрең шатлыкка торсын тулып. Туган көнең белән сиңа теләкләр күп теләргә, сине
көйләргә